Билгеле булган исеме белән чакырып, Венера Хәмәтнасыйп кызына сүз. Төркиләрдән чулпан, Венера төркиләрдән чулпан булган. Рәхмәт. Хөрмәтле укытучылар, хөрмәтле укучылар, без бүген сезнең белән беренче мәртәбә үзебезнең тарихны барлый башлыйбыз. Сезнең җирдәге төп миссиягез дә үзегезнең үзебезнең телебезне, үзебезнең динебезне, үзебезнең гореф-гадәтләребезне саклау. Хәерле көн, хөрмәтле жюри әгъзалары, укытучыларыбыз, хөрмәтле балалар. Чыннан да, алып торсам да, укып балалар. Нәрсәгә каламыз? Сезгә бик рәхмәт. Безнең Казан ханлыгы флагында ахрат сары төс, сез күрәсез, ахрат сары төс бу яхшылык, илаһи башлангыч, ана символы да булып торган, ягъни Казан татарларының анасы башлангыч булып торган. Аның уртасында Зилант тасвирланган һәм аның астында язылган Казан ханлыгы гарәп белән. Аның уртасында Зилант. Зилант мифологиядә ул Идел Болгары дәүләтендә үк килеп чыккан. Ул Казанны основать иткәч, ул аның еланнары кешеләр сихер ярдәмендә аның гаиләсен, Зилантның гаиләсен үтереп бетергәннәр. Һәм Зилант гына исән калган. Ул Җылан тау тавына качкан булган. Һәм аның дәүләт белән шул Зилант сөйләшкәннәр һәм алар договор төзегәннәр. Ул яшәячәк, Зилант яшәячәк һәм Казан шәһәрен саклыйчак дигән. Тукта. Беләсең, Poco сәгатьләрендә разбираться итәм ул. Да. Сәгать эшләми башлады минем. Хәзер выступление арет. Прям хәзер кирәк. Эшләмәгә килдем. А, эшли башлады. Юк. Монда инде телепорт язу. Нәрсә? Нәрсә соң бу? Хәзер тавышлар чыга. Мәскәүдән язма килде. Миграция белән дә килешү әйбәт кенә узды. Ой, кем ята инде монда? Мин синең хәтин табам. Ат? Сезме бу? Сез нигә монда ятасыз? Торыгыз, торыгыз. Ни булды? Кая, кая булдың? Кая мин? Ә сез кем буласыз? Ничек инде? Мин сезнең вәзир. Сез бит үзегез икътисади хисап әзерләргә куштыгыз. Нидән хисап, икътисади? Мин ул саннардан гимназиягә туйдым бит инде. Гимназия? Сез нәрсә турында, хан? Нинди хан? Ә, аңладым мин. Синең шул киемнәрең. Бу Туктагыз әле, туктагыз. Сезне бит хөрмәтле Сөембикә базарда көтә. Соңга калмаска кирәк. Әй, нинди син? Әй, аңладым инде мин сезне, бу пранк. Әйе, ә камера кая? Кая барырга? Хан, базар бит бу якта. Ярар. Әйе, киттек шунда алайса. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Нәрсә булган безнең ханга? Кызлар, безнең ханга нидер булган? Акылдан шашкан кебек, әллә нинди гимназия турында сөйли. Нәрсә сөйлисең син? Хан, әллә синең начары түгел, аннан да яманрак, үзенең хан икәнен хәтерләми. Нәрсә? Сөембикәне хәтерләми? Нәрсәне мин белергә тиеш? Сөембикә хан, ә хан, хан. Нәрсә? Нәрсә? Чирләдемени? Юк, юк, хан. Нәрсә булды минем ханга? Акылдан шашкан бугай. Нәрсә? Мин алга әйбәт сүзләрне сөйләмәм монда. Шәп инде ул! Җаным Сафа. Сез кем? Безнең хатынны танымыйсыңмыни? Нинди хатын? Әллә чыннан да акылдан шашкан бу? Хатын иде. Сез Дояна практы. Болай шулай әзерләнгәнсез, лаеклы киемнәр кайдыр тапкансыз. Безме? Ә син каян мондый киемне таптың соң? Ну, штаны, правда, футболка. Әле нәрсә сөйләмә монда. Хәзер сине киендерәбез. Сәүдәгәр, киендер әле минем ханымны. Кызлар, ишеттегезме? Хан мондый әйбер кимәем. Хан мондый әйбер кимәй. Ә, менә бит безнең ханыбыз. Менә ничек сезгә туры килә бу кием. Прикольный киемнәр инде шул. Что-то кызлар минем ашыйсы килеп китте әле. Сезнең монда бар микән берәр нәрсә? Әйе, җаным, табын әзер. Әйдә. Әстәгъфирулла, нәрсә булып бетер инде бу? Әй, тәүбә, тәүбә. Беләсезме, егетләр, мин үскәч хан була. Эй, нәрсә сөйлисең син? Сез бит сугышта минем өчен генә җиңдегез. Эй, безгә хан булуына кая синең көчең? Сынап карыйсың киләме әллә? Егетләр, карагыз, карагыз, анда кызлар килә. кызлар, анда егетләр. Килә, хан килә. Авылларның да матур кызлар да йөри инде. Болар шулай заморочились та. Армияләрдә бар боларның үзләренең. Так, анда физрук йөри иде. Егетләр, тезелеп бастык. Анда миңа хәбәр иттеләр. Руслар киләләр. Сез әзерме? Без әзер. Ярар, киттек алайса. Хан, хан, туктагыз әле. Сугышка китәр алдыннан Коранны укып алыйк инде. Дөрес. Ярар. Аузу билләхи минә шайтани раджим. Бисмилләхи рахмани рахим. Иза джаа насруллахи валь фатх. Ва райта нас ядхулун фи диниллахи афваджа. Фасаббих бихамди раббика вастагфирху иннаху кана тawwaba. Амин. Амин. Амин, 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 хан. Ярар. Әйдә, киттек. Руслар ничә ятар? Ярар. Аллаһ ярдәм бирсен аларга. Алга, алга, Казан, алга, Казан, алга, Казан, алга, Казан, алга, Казан, алга, Казан, алга. Так. Бу җиңүгә әйдәгез, егетләр, бер тапкыр бик тә алырга кирәк. Әйдәгез, әйдәгез. Безнең исем, Казан ханлыгы! безнең сөрән. Йөрәкләребез яна, Актанышка килгәнбез. Сезгә Казан ханлыгыннан җылы нурлар сибәбез! Ярар, мин кайтыр вакыт та җиткәндер инде. Дөрес, ә минем сәгатем кая булган? Уй, опа! Шуннан безгә бүгенгәчә килеп ирешкән нинди исемнәрне, бәлки исемнәрне түгел, ә урыннарны, биналарны хәтерлисездер, беләсез. Кремльне үзен инде ниләр руслар килеп җиткәнче әле ул Сөембикә манарасында күренәчәк. Чөнки безнең ни буенча, исторический даннар буенча, ул әле Сөембикә үзе төзетмәгән, ул аңа кадәр дә булган. Руслар килеп аны җимергәннәр, потом ул 1700 нче елларда, 1600 нчы елларда кире төзелгән булган. Бик зур рәхмәт. Тагын Кол Шәриф мәчете безнең символы. Җитте, җитте дим. Әйе, чыннан да бик зур рәхмәт. Хәзерге вакытта күрергә мөмкин сез Казан ханлыгыннан калган кирмәнне, Сөембикә манарасын. Әлбәттә, бу шартлылык, чөнки кирмәннең хәзерге биналар ташлары соңрак төзелгән, ләкин ул урында кирмән булган һәм кирмәндә, Казан кирмәне эчендә без иң мөһиме ханнарның төрбәсен күрә алабыз, чөнки моннан 4-5 ел элек Казан ханнарын, аларның табылган сөякләрен яңадан менә беренче президентыбыз Минтимер Шәрипович Шәймиев катнашында дәүләт тарафыннан матур итеп җирләнделәр. Шуңа күрә анда барып дога кылырга мөмкинлек бар. Сөембикә манарасы янында татар ханнары ята. Менә сездән калган, ханлыктан калган бу кадәр барып җиткән иң зур ядкәр, истәлек ул шул төрбә. Хәерле көннәр, хөрмәтле жюри әгъзалары һәм калган ханлыклар. Бүген без сезгә уналтынчы гасырда Казан ханлыгының иң бай хатын-кызлары һәм ир-атлары ничек киенгәнен күрсәтәчәкбез. Махсус сезнең өчен ханның хатыны, сөйкемле Сөембикә, хан сараендагы мөһим эшләрне калдырып, үзе сезнең каршыда чыгыш ясарга ризалашты. Каршы алыгыз, Сөембикә! Әлбәттә, аяк киемнән башлап җибәрәм. Ханбикәбезнең аягында ачык төстәге юфтән һәм сафьяннан читекләр. Алар матур халык орнаменты белән бизәлгән. Игътибарыгызны ханбикәнең күлмәгенә юнәлтегез. Ул артык катлаулы түгел, бернинди бизәкләрсез, ә күлмәк астында ул вакытта киеп йөрергә мәҗбүри булган чалбар. Хатын-кызларның чалбарлары ир-атларныкына охшаган, караңгы кызыл, зәңгәр төстә булган. Күлмәк белән чалбар атластан ясалганнар. Күлмәк өстеннән хатын-кызларның камзол кигәннәр. Хәзер бераз игътибарлырак булырга кирәк. Камзолны гаҗәеп матур бизәкләр белән кулдан тегеп бизәгәннәр. Камзолның шуның кадәр җентекләп бизәлүе ис китәрлек әйбер түгел. Ханбикә үзенең байлыгын тагын ничек күрсәтсен инде? Бизәнү әйберләреннән ханбикәбездә 3D принтерда чыннан ошатып ясалган алкалар, шулай хатын-кызларда чулпылар һәм хаситә күреп булган. Чулпылар, тезмәләр, аларны кызларның чәчләренә элә торган булганнар. Алар төрле зурлыкта һәм бик авыр булганнар. Матурлык өчен нәрсәгә генә бармыйсың инде. Бездә чулпыларның металлдан киселгән заманча варианты бар. Сөембикә көн саен аларны киеп йөри. Хаситә, татар хатын-кызларының күкрәк бизәге. Ул үзенең хуҗасы өчен амулет ролен үтәгән. Хаситә берничә төрле тыгыз тукымалардан ясалган. Материягә бизәкләр, тәңкәләр, сәдәфләр һәм кабырчыклар теккәннәр. Хаситә сул, сул җилкә аша уң кул астына килгән. Кызганычка каршы, без сезгә хаситәне күрсәтә алмыйбыз. Һәм инде иң мөһиме, калфак. Ул Сөембикәнең бөеклеген күрсәтеп торган. Калфакны төрле бизәкләр, асыл ташлар, яисә кызыл, зәңгәр якутлар, фирүзә, ак, гәрәбә ташлары белән бизәгәннәр. Сөембикәнең чын калфагы бүгенге көнгә кадәр дә килеп җиткән. Өс киеменең гадәти өлгеләре ирләр өчен дә, хатын-кызлар өчен дә бер булып, аермалары өстәмә детальләрдә генә була. Кием комплексын комплексын күлмәк белән ыштан, ирләрдә соңрак чалбар тәшкил итә. Ирләр күлмәге мамык, җитен, киндер җебеннән тукылып материалдан теккәннәр. Ирләр Ирләр күлмәге озын, тоташ, киң чаулы итеп тегелгән. Төпләренә кештәкләр куеп тегелгән. Изүе күкрәк уртасына туры килеп, муен уемына утыртма яисә кайтарма яка куелган. Изү кырыйлары эчке яктан этеп тотылган һәм муен янына туры килә торган җирләренә изү бавы сыярлык элмәкләр беркетелгән яки тишек ясалган. Кияү күлмәгенең Кияү күлмәгенең яка һәм изү кырыйлары, кайвакытларда җиң һәм итәк очлары да ука җеп белән чигелгән, чигелгән яисә ука тасма бастырылган. Күлмәк иркен һәм озын булып, ыштан яисә чалбар өстенә төшеп тора. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Безгә бик таныш булмаган факт, ләкин борынгы документларның күбесендә Казан сүзе гарәп язуы белән язылганда язылган Г хәрефе белән, шуңа күрә менә ул ни өчен шулай булганы билгесез. Безгә без аны беләбез Казан дип кенә ханлыгыбызны, дәүләтебезне, элеккеге документларда Казан дигән. Төрки авыр сорау. Төрки каханлыгы кайчан төзелгән? Ничә? 540 нче. 540. Болгар дәүләтенең беренче ханы. Кубрат хан. Кубрат хан. Казан 5 балл, Әстерхан 4 балл, Себер 3 балл һәм Кырым 2 балл. Хуш киләсез, хөрмәтле кунаклар. Сезне сезне кунакчыл Казан ханлыгы каршы ала. Үзе Сөембикә һәм Сафа Гәрәй тәмле баллы чәкчәк белән һәм ипи белән авыз итегез. Үз гомеремдә беренче тапкыр шулай каршы алалар. Рәхмәт. Рәхмәт. Безнең алдыгызда Казан ханлыгы татарларының милли табыны. Без табынга исем дә куштык. Татар казаны. Әйдәгез, карыйк әле, татар казанында ниләр бар соң? Нәкъ менә борынгы заманда кеше, табигать һәм туклану арасында бәйләнешләр традицияләр табыннан башлана дип юкка гына әйтмәгән. Туклану культурасы аерым бер халыкка хас эстетик гореф-гадәтләр күрсәткече генә булып калмыйча, әхлакый принципларны да гәүдәләндерә. Иң әйбәт Ашамлыклар һәм иң әйбәт азык-төлектән торган искиткеч шәп табын исемле ризыклар җыентыгында Ибн Рәзин әл-Туҗби да шул хакта әйтә. Ул аш әзерләүгә һәвәслекне җанны саранлыктан коткара торган юмартлык билгесе булуын ассызыклый. Татар өендә ирләр ягы һәм хатын-кызлар ягы төгәл бүленгән. Анда ашны пычрагы аерым урын алып торган. Мондый бүленеш бүген дә бар. Моның турында Каюм Насыйри Казан татарларының ышанулары һәм гореф-гадәтләрендә яза. Болгар һәм Алтын Урда дәүләтендә урак белән сабан ашлыгыннан тыш, бодай, борай, арпа, тары, борчак, язмык, җитен һәм киптере эшкәрткәннәр. Ризыклар да күбрәк ярмалардан булган. Чөнки бәрәңге булмаган, ул соңгарак кергән һәм бәрәңге яшелчәләр азык калдыгы, итле ризыклар арасында сарык, сыер, ат ите булган. Бигрәк тә ат итен яратып кулланганнар, аны тозлаганнар, каклаганнар, пешергәннәр. Баланы күчереп йөргән чакта кайнар көлдә күлчәне бик яратып ашаганнар. Сәләтче тарасы дип атаганнар ул чагында тегене. Бу пешергән чумак белән туклаганнар. Чумак ул бездә пешерелә торган торган Умачның турысы. Хәзер дә кайбер чагында аны пешерәләр. Бодай, арыш, арпадан умачны да яраталар. Умач, ул бөртекләрне җыеп, аларны коры килеш яки сөттә пешерә башлаганнар. Казан ханлыгы чорында татарлар урманнардан, урманнардан кыргый бал җыя торган булганнар. Ул чолык-чолык дип аталган. Һәм кайбер татар, һәм кайбер татарлар Казан ханлыгының умартачылык белән шөгыльләнә башлаганнар. Бал белән чәй эчкәннәр һәм аннан Тәмле, җиләкле эчемлек, ширбәт ясаганнар. Аны кама ризыкларына кушканнар, бик зур кунакларга бал һәм май әзерләгәннәр. Бу хәзер дә калган. Шунысын да әйтик, татар кухнясында ит кыздыру, терлек мае да хас түгел. Төрле төр пылау һәм кама ризыклары моңа керми. Кагыйдә буларак, итне зур кисәкләрдән кыздырганнар, ашар алдыннан гына тураганнар. Бик яратып төрле ит салынган шулпа ашаганнар һәм күбрәк ярмалар белән аш пешергәннәр. Гади халыкның төп ашамлыгы тозлы суга он болгатып пешерелә торган талкан булган. Ачык утта татарлар гомумән сирәк пешергән. Аны төче каймак яки йомырка гөмбәсе әзерләгәндә генә кулланганнар. Сөт ризыклары күп кулланылган, кәҗә, сыер, дөя сөтеннән әзерләнгән ризыклар, катык, сөрмә, әйрән, алмас кулланыла. Сыер яки кәҗә сөтеннән эремчек, корт, каймак кулланыла. Казан ханлыгы чорында кош итләре, каз, күркә һәм тавык итләре мәҗлесләрдә төп сый булып торган. Аларны бик матур, тәмле иттереп тутырып пешергәннәр, бигрәк тә бай табыннарда. Алар бай табыннарда зур роль уйнап, зур урын алып торган. Төрле ит салынган пылауга аш ашаганнар, аны хәзер дә зур табын иттереп бирәләр. Шулай ук Казан ханлыгында балык ризыгы да төп ризыкларның берсе булган. Ләкин балык ризыгы балык ризыгына карай ит Казан ханлыгында күбрәк игътибар ителгән. Балыкны күбрәк кунакларны сыйлау табыннарына куелган. Һәм балыкларны эшләп, төбе тутырып тәмле ризыклар пешергәннәр. Бүгенгә хәтле килеп җиткән камыр ризыклары, сумса, кабартма, чүпрәле камырлар, катлама, бал. Нәрсә турында сөйләшеп китәргә телибез? Әз генә безнең менә шушы бүген программага кертелгән әйбер атлар турында. Безнең менә очрашуыбызның Мәкаль, татар халык мәкале дип әйтәбез инде, әйтеме, ул ир егетнең йөрәгендә иярләнгән ат ятар дип. Йөгән йөгән шулай ук икегә аерыл, ике э, төрле була. Менә берсе авызлык белән һәм авызлыксыз йөгән дә бар, ат башына кигереп кенә куярга. Ансы нәрсә дип атала? Икенче исемдә. А? Намордник. Икенче исемдә авызлыксыз йөгән. Бу тезлавыз буларак ишетсә, татар аты ул тезлавыз Владимирский. Ялышан. Чип-чиста атлар түгел. Килеп чыга икән, айгыр атлар беренче китә. Молодец. Монысы да кабул ителә. Йөгән кигәннәр. Беренче, так, тавыш алмыйбыз, тыңлыйбыз. Иң беренче ат тотына. Беренче атта йөгәнне кигерәсең. Шуннан соң ике тәртә арасына камытны итеп куясың. Шуннан соң дуга белән тәртәне камытның бавыннан итеп куясың, беркетеп куясың. Шуннан соң ыңгырчакны куясың, аны аркалык белән әйбәтләп тарттырып өскә итеп куясың. И иң соңыннан дилбегәне йөгәнгә эләктереп куясың да ат җигелә. Брайт көтүче. Илюшкан университеты. Себер ханлыгы 5 балл. Казан ханлыгы 5 балл, Әстерхан ханлыгы 4 балл һәм Кырым ханлыгы 3 балл. Сабантуйга бүләкләр җыйганнар. Сабантуйга әйбер җыябыз! Сабантуйга әйбер җыябыз! Охо, кызлар, бик зур рәхмәт. Мондый бүләкләр белән бик көчле матур булган. Ә хәзер инде Сабан туеның иң кызган чагын карап үтәбез. Сабан туеның бер ягында кыза-кыза ике егет Дамир белән Кадер капчык сугышын алып баралар. Менә бер егетебез җиңелеп чыкты безнең. Ә инде икенче ягыбызда безнең ат ярышы бара. Менә Рөстәмнең аты иң соңгы булып килгән. Һәрбер атта да кеше җаны бар дигәннәр, һәм һәрбер атта да беренче килергә тырыша. Ләкин бөтенесенең дә мөмкинлекләре булмый. Соңгы ат рәнҗемәсен өчен, аңа иң күп итеп сөлге биргәннәр. Түбәдән югалттым. Һәм инде Сабантуйның иң кызыклы җире, Сабантуй батыры исеме өчен көрәш. Көрәш бик кызып бара. Ике егет тә үзенең көчләрен күрсәтергә тырыша. Ләкин җиңүче берәү генә. Егетләр бер-берсен хөрмәт иткәннәр, әгәр җиңүчегә Сабантуй батыр исеме бирелгән. Һәм инде җиңүчегә бүләк итеп бәлән биргәннәр. Ләкин бу елны авылда дефицит. Шуңа да батыр үзе белән канны алып киткән. Бабаларыбыздан калган гореф-гадәтләрне, традицияләрне туплый. Билгеле, берегез дә каршылыкка кермисездер. Казан ханлыгы! Киләсе елга хәтле аларны көтеп, әле бу соңгы безнең конкурс түгел, безнең әле декабрь аенда бик букарук бар. Өченче чиректә безнең театр атна айлыгы бар. Шуңа хәтле бер айга диеп, без аларга тәмле чәкчәкләрне бүләк